April azarında qor yağar. Qışının 5-ci ayı deyirsən, xalqın aprel qoru ilə qəjəbləndirə bilməsa da, sonğu 10 il içində onun bu ayda şul qədər mul yağğanı bulmagan. 2011-ci ildə də aprelin 2 atnası içində 45 mm yağım tüşüm küzətilgən. Bu bir aylıq norma. Şuşa oq yılının 24-ci aprelində də hələ qor yağğan. Таких весен давно не было, потому Мындай язларны күптән күргән юк иде. Апрельнең 2-нче яртысында кар шулай күп явуы гаҗеп. Әгълмен алганда мин һава торышы нинди булса да, начар була алмый дип саныйм. Погода всегда прекрасна, любая. Төрле хәлләр булганы бар, майда яфраклар атканы да бар, май алдыннан 9 майда буранлы карлар булганы да бар. Менә бер эстафетада иттәшем выступает кем мотоциклда. Кар ярып йөргәннәре. Иң мөһиме күңеллә җылык булсын. Кыш байда зак бүтінде бізде, шыма күрай жылыңа күтіп тұрамыз. Узған атнада хава температурасы 15-20 градусқа қадар жылытты, алайғына да түгіл, көк-көкіреп ешінлі яңғырлар яуы бізді. Ә атна ақырында енді қор яуды. Синоптиклар маңа ғажепленерге керек меде, климат өзгәрі. Ә бұ қадар қорыны түньяқ циклон алып келе. Погода формировалась под влиянием очень активных фронтальных разделов. Соңғы күндерде хава тұрышы өзгеруге актив фронтлар себепші болды. Түньяқ күн батыш районларда қор бик көп яуды. Қазанда 27 мм, бұ айлық норманың 80%-ы. Оршада 36 мм яуа, нормадан да артық. Әлі шул циклон йығынтысында қалабыз. Түньяқ районларда атна ортасында да жіпшік қор яуарға мүмкін. Куйбышев су сақлағышында су көлемі 31 см метрға қадар түбән камынықында 6 сантиметрға көтерілген. Тек мұна сұңғы күндерде яуған қорлар себепші түгілді синоптиклар. Куйбышев һәм түбән камы сусаклағышларында бұз үрі. Что касается более маленьких рек, то можно Кишерек елгаларда су күтәрелүдән туктады инде, аның күләме кими башлады. Нократ белән Ир елгаларында гына боз эреп бетмәгән. Алар республиканың төньягында, шуңа аларда бу процесс акрынрак бара. Это Вятка и река Иш. Хава температурасы нормадан 1 градусқа ғына түбән қор яуса да, ауыл хужалығына ұжымнарға зыян келмей шағыштырмаша салқын хава тұрышы, ұжымнар үшін оңай тамыр системалары нығы дей білгішілер. Егер де мені тез жылытып кетсе, ол керісінше нашар болар еді. Өсімліклер өсіп кетіп, тамыр системасы әлі өсмеген арқасында урожай оңыш түбәнірек болырға мүмкін. Русша әйтәләр бит әле, май холодный, год хлебородный дип. Без көткән инде тизрәк менә җирнең өстендә җыелган дым әзрәк аска төшүен, үсемлекләрнең тамырларына әгәр дә су тора икән, ул зыян китергә мөмкин. Су астында калган җирләрдә әкренләп ашыла. Кишә Биек Тау районының Мүлме авылындагы 2 йорт яна участогы, бүген исә Яңа Шишмә һәм Буа районнарындагы 3 күпер һәм 1 юл участогы судан арынган. 18 апрельгә Татарстанда 9 муниципаль берәмлектә 63 йорт яна участогы, 1 муниципаль берәмлектә 1 түбән күпер һәм 5 муниципаль берәмлектә 8 автомобиль юллары участогы су астында кала. Барлык очракларда да торак йортлар һәм социаль әһәмияткә ия объектлар су басу зонасына эләкми. Халыкны эвакуацияләү таләп ителми. 19 апрельдә яңгыр, юеш кар, томан көтелә. Һава температурасы түбәнәю нәтиҗәсендә юлларда бозлавык булуы мөмкин. ЮХИДИ хезмәте машина йөртүчеләргә хәрәкәт вакытында барлык кагыйдәләрне истә тотарга кирәклеген искәртә. Синоптиклар кайчан шын яз җитәр дигән сорауга җавап бирә алмый, алар фаразын алдагы берничә көнгә генә ясый. Гөлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.